Алдан килгән урын өчен, арттан килгән тамак өчен ди татар халык мәкале. Сәлам дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы. Алдан килеп, мин барысын да әзерләдем, кунагыбызны чакырыр өчен студиябезгә. Каршы алыгыз, артист, юморист, пародист, җырчы, регалияләре күп инде. Бик күңелле кеше, ләкин нишләптер ул безнең аш бүлмәсенә кергәндә генә бик җитдиләнә һәрвакыт. Бүген нинди булыр икән? Әйдәгез, бергәләшеп тикшерик. Ризат Рамазанов! Сәлам! Мин беләм, нигә син шундый күңелле беләм? Нишләп? Көтәсез бит инде. Бөтенебез көтәбез бит инде аны. Бөтенебез көтәбез инде. Күпме кеше көтә, тамашачылар көтә инде. Кайчан, кайчан инде Рамазановлар икенче бәбиләрен алып кайталар әле. Әле теге шарлар шарлаттыгызмы әле? Юк, аларны эшләп тормадык инде. Эшләп тормадыгызмы? Кит инде. Бәби соравыннан ашаттык та. Вот, вот, менә бит менә. Күптән кирәк булган икән, ә? Ярар, нәрсәдер алып килгәнсең? Теге шарик түгелме? Әй, миңа юк шарик түгел. Миңа инде шалтыраттылар, бүләксез килергә ярамый ди. Мин аны беләм инде, ләкин нәрсә алып килергә икәнен Төгәл әйтмәделәр. Төгәл әйтмәделәр. Ну, монысы синең фантазияң инде, Риза. Әйе, мин синең беләм, син менә мондый нәрсәләр җыйганыңны, име? Сиңа бу коллекция, без бит синең белән дуслар. Чәй эчә торган инде бу. Әйе, чәй дә, мин эчмәгәнеңне беләм инде. Моның белән тәмләп чәй эчерсең. Ә инде кызларга алдын күрсәтмим, шундый бәләкәй генә бер шоколад. Кызлар белән тәмләп. Минекенә, минем кызларга. Әйе, синең кызларга, яме. Мин әле белмим, синеке олысы кыз инде, икенчесе кем буласын, әйме? Икенчесе. Ярар, әйтмичә. Әйбәт кеше. Әйбәт кеше. Булыр дип ышанабыз. Алла бирсә. Әй, монысын да калдыр, монысы да безгә кирәк булыр аның. Моны өйгә кайтып китәргә кирәк. Ризат, бүләгең өчен рәхмәт. Тапшыруның шарты шундый. Син беләсең инде аның шарты үзгәрмәде. Бер ел эчендә соңгы тапкыр бер ел элек килгән идең кебек. Әйе. Шулай бит, чиратлашып килгән идегез. Бер көнне берегез, икенче көнне икенчегез. Без өйдә шулай, бер көнне берегез. Шулаймы? Алмашып торабыз. Безнең. Ә, аш бүлмәсе үзгәрде. Бераз гына. Әйе, матурайган. Мили компаниясенең аш бүлмәсе. Кыйбат микән? Бик. Шаярам. Кыйбат түгел. Әйе. Мин сиңа хәзер күрсәтәм бер рецепт. Бу рецептны әлеге Мили компаниясенең шеф повары тәкъдим итте. Без шуңа каршы көрәшәбез. Дөресрәге син көрәшәсең. Рецепт әллә ни катлаулы түгел, менә мондый нәрсә. О, бу, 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 бу. Бу. Кызыл борыч дип әйтик. Әйе. Болгар борычы. Татлы борыч дияр. Борыч дигәндә, моның эчендә нәрсә икәнен белмим, но өстендә сырмы, майонезмы, шундый нәрсә бар инде. Син ишеткән бар идең, фаршированный перец дигән Әйе, әйберне? әйе. Бармы ишеткән? Ашаганым да бар. Менә, менә бу шуның бер төре инде. Бер төре. Значит, астында дөге белән фарш та инде, өстендә сыр белән майонез. Нәрсәдер инде. Нәрсәдер. Хәзер барысын да күрерсең, чөнки бөтен ингредиентларны хәзер монда җыеп куячакбыз. Сиңа инде аны пешерәсе генә кала. Әгәр дә син тапшыру ахырында нәкъ шулай фотода кебек рецепт безгә китереп чыгарсаң, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге шәп ябыштырмый торган, бик тәмле пешерә торган бу Кукмара табасы сиңа бүләккә, сиңа, хатыныңа, синең гаиләңә, олы кызыңа, туачак балаңа. Әгәр дә юк икән, бу таба, бу таба безгә кала, безгә калачак. Шуңа тырыш, яме? Тырышып, әйдә, бу табаны отарга тырыш. Мин сиңа мораль яктан да бәлкем бераз гына киңәшләр белән ярдәм итәргә тырышырмын. Ә хәзергә киттек, тапшыруыбызны башлыйбыз. Я Ризат, менә Ризат, бөтен ризык монда. Ризат ризык. Ризат ризык. Булат, син табаны кыздырырга. Булат, Булат. Әйе, Булат, Булат. Нигә таба кыздырабыз? Син нәрсә эшләргә икәнлеген аңладыңмы? Әйе, ну, аңладыңмы дип. Чамалыйм, әйе, тавыкның тавык ите белән суганны башта кыздырабыз майда. Әйе. Шуңа Кукмара табасында. Кукмара табасында. Кукмара табасы. Бөтенесендә дә күрәсең. Кукмара дигән фирма логотипы. Минем мондыйны күргән юк әле Кукмараның. Бу нержавейка. Бу нержавейка һәм беләсең, монда индукцион плитәгә ул менә дигән туры килә. Әйе. Секундына җылытып ала. Момент, бөтен нәрсәне җылыта. Шуннан кыздырабыз да, өстәрбез цукини, помидор. Әзер булгач, борычка тутырабыз да, сыр өстенә куябыз да, тәмләп ашыйбыз. Бик гади. Ярар. Ярар, Ризат, бер ел узып китте. Әйе. Бу бер ел эчендә инде бик күп вакыйгалар булды. Пандемиялар узды. Пандемиялар Аларны уздык. Концертларыгыз булды. Әйе. Пандемия узды. Зинира балага узды. Балага узды. Инде хәзер бала табар вакытлар да җитте. Менә, менә, менә дип. Бүген иртәгә. Әйе, бүген иртәгә. Озак кына көттеләр инде, чөнки олы балагыз сезнең так 7 яшь. Беренчене сыйныфны тәмамлыймы? Беренче сыйныф тәмамлый. Беренче сыйныф. Көтәме балакай? Аннан да дөресен әйткәндә, аннан да күбрәк көтүче кеше юктыр. Чөнки мәктәпкә барганда да әнисенең корсагын үбеп пока дип шулай саубуллашып сөйләшә. Әйе. Тагын нәрсә инде? Кайткач кабаттан. Кайткач, әйе, менә без ул тугач ди, без нишлибез ди, без әтием синең белән бергә йоклыйбызмы, ул әни бәби белән булачак, тегесе монысы хыялланып. Инде уйлана башлады. Уйлана башлады инде, әйе, әйе. Пока көнләшми, но кемдер әйтә, әле тугач көнләшәчәк әле ул ди, шуңа күрә пока әле бик көтә. Ярар, инде исән, имин, исән сау гына табырга язсын. Амин. Амин. Көтәбез, тамашачылар да көтәләр. Алла бирсә. Әйе, әйе. Э, исемнәр уйлап тапкансыздыр инде. Исемне уйлап таптык, әйе. Ике исем уйлап таптык. Зинира әйтә. Ни ди? Май. Син май сал әле. Ага, нәрсә ди? Э, менә тугач ди, күзенә карагач әйтәм ди, кем икәнен ди. Шулай булды? Менә шулай булды. Мин дә сиңа шулай дип әйтәм, менә ул чынлап та хатын-кызның. Аны аңлатып булмый ничектер. Инде һаман э, кеше һәркем үзенекен сөйләр ди. Безнең дә менә шулай булды. Кызлар белән. Әйе. Менә икенче, өченче кызга да Ләйсән күзләренә карады да, теге хоп балага шул исем ди. Менә моментында. Әйе. Шунда килә ул беләсеңме? Әйе, әйе. Инсайт. Әйе. Ну, нәрсә инде менә синең өч кыз, минем Зинироварда гаиләдә өч кыз бит инде. Тукта, син теге кыз кыз дип, син теге кызга таба барасың, менә һаман теге. Була бу нәрсә инде. Әйе. Мин иң мөһиме, кем булса мин сорамыйм әле, малаймы, кызмы, яме. Юк, мин беркая таба бармыйм, мин сиңа теге әйбер дә бирмим, теге сорау да бирмим. Җавап та бирмим. Кара Иделдә минем бабайдан сорыйлар инде теге. Әйе. Нишләп бер малай ясамадың, өчесе дә кыз дип. Бер атадан өч төрле бала тумый дип, шуның шикелле. Ага. Төрле бала тумый дип әйтә, шуңа күрә кем шуңа кем туса үз бәхете белән тусын инде. Амин, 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 шулай булсын. Я. Зинира үзгәрдеме? Бераз гына. Ну, Үзгәрдеме дип- эмоциональ яктан. Эмоциональ яктан бар, әйе, ә болай теге- Тынычрак була башладыңмы? Син дә үзгәрдеңме инде? Әйе, әле менә премиядә Ләйсән белән сөйләштек ди. Э, Ләйсән Бу ТМТВ премиясе турында сүз TNT бара. дуслар, премиясендә, әйе, әйе. әйе, синең тормыш иптәшең белән сөйләштек ди. Э, ничек ди, э, төн, төнлә белән мин торып та ашыйм, шул хәтлек теге ашыйсы килгән вакытлар бар иде дип Ләйсән сөйләде ди. Бу дөрес микән, юк микән инде? Ләйсән. Тәүлегенә 24 сәгать. Әйе, безнең үз абай төнлә белән бик ашаганым мин күргәнем юк. Ни? Нормально, нормально. Но теге ашыйсы, может, ашап та куяр инде. Ашап та куясың дип әйтәсең. Бу хатын ашап та куясың син. Мин теге күпсенмим, конечно, но... Әй, әй. Менә шул сиңа. Ярар. Иҗатыгызда җырлар гел туып тора. Һаман дуэтлар. Сезнең инде мин әйткән, ишеткән идем. Дөресрәге узган елны әйткән идегез концерт программасында 98% безнең дуэтлар дип. Әйе. Бу һаман да шулаймы, әллә инде аерым җыр яздырдыңмы, яздырасызмы? Юк, аерым, беләсеңме, э, э, аерым җырны яздырабыз инде э, концертта Концерт өчен бер-беребезне башкарасың. әйе, ял иттереп торырга гына. Бәлкем менә мәсәлән, программада теге күбесенчә ничектер җырлар безнең теге мәхәббәт турында инде. Син минеке, мин синеке. Ну, алай гына түгел, син әле анда бәхетсез мәхәббәт турында да Бәхетсез бик күп әле мәхәббәт тә анда. бар инде, Нахак әйе. Ну, сүзләр, күбрәк, тагын әйе, ниләр. менә шундый җырлар дип әйтик инде, дөресен әйткәндә. Э, менә мәсәлән, мин бары теге программа яхшырак халыкка сеңсен өчен дип әйтикме соң инде, күңеллерәк булсын өчен авыл темасын сөйләргә дип әйтик инде, бар бөтенебез авыл балалары бит. Авыл халкына багышланган җырлар, әти-әни, менә андый җырларны без теге аерым җырларны ничектер э, шундый җырларны без инде җырларга тырышабыз. Аерым-аерым. Аерым-аерым. инде, Аерым-аерым. Чөнки мин Айдар абыйга да әйткән бар, әйтәм, теге авторларга да әйтәм, әйдәгез, мин әйтәм, шәп дуэтныйга языйк әле, шушындый авыл турында, нәрсә турында. Ну, без ди ничек алай, лучше отдельно җырлап карагыз әле, аерым җырлап карагыз әле дип. Композиторлар шундый сүз әйттеләр инде. Ну, Айдар абый дигән ул синең музыкаль, сезнең музыкаль продюсерыгыз әйде. Әйе, Һаман да әйе. шулаймы Һаман әле да ул? шулай, һаман да эшлибез шулай бергә. Итне турап бетеримме? Турап бетер, турап бетер, әйдә, без монда беләсеңме, ите хәтта сыймаса да менә бу бурычларга, әйме? Әйе. Без аны бит болай да ашырга Ашый мөмкинбез. алабыз, әйе, әйе. Әлбәт. Коллектив зур бит, үзең күреп торасың. Әйе, әйе, монда. Кара, моны тоз, әйдә тозлап борычлап алабыз. Давай. Син туры торасың мин. Әле. Мин сиңа ярдәм итәм инде. Менә шулайрак, чөнки Шул синдә хәлләр ничек була? А? Тормышлар синдә хәлләр ничек? Бездә әйбәт, Аллага шөкер, үсәбез. Теге мине килгән итне ашап бетердеңме әле? Бетә. Бетә. Син миңа сыер түгел, филеп килдең бугай диген. Әйтәм, әйтәм. Әйдә ул темага кагылмыйбыз. Юк, тәмлелеккә бик тәмле. Ярар, тәмле башы. Майлы. Без Ә теге без беләсеңме нәрсәгә майлы? Симерткәнсең, без бит күбрәк ха без. Ну син күрәсең минем фигурадан, әйме? Әйе. Без майлы бик ашарга тырышмыйбыз. Ул тәмле әлбәт. Тәмле. Ну, Тәмле. теге җырлыйлар бит, майсыз ит тәмсез була дигән шикелле. Әйе, әйе. Без үзебез авылда, Сабада, ферма янында дип әйтик инде, амбар янында, сенаж чокыры кырында торабыз, димме? Шуңа күрә безнең ит никак майсыз Була алмый. була алмый. Чөнки әйе, Сенаж чокыры янында була. Әйе, коры печән, коры печән ашамый, чөнки кырыйда гына астында опилка сибәбез, пиварам. Шуңа күрә Колхоз беләме сезнең анда? Колхоз. Сенаж чокыры янында торганыгызны. Хәзер әйтсәң дә була, чөнки ул нәрсәләрен ябып бетерделәр инде. Бетте. Әйе. Да, ого-го, менә анда, хоп, кеше күргәнче. Беркем дә күрмәде. Кара, Ризат, тукта, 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 брат. Син моны чистартып тормадың? Чистартасыңмыни аны? Ну, ярар, ярар. Безгә ярый, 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 ярый. Шакмаклап турасаң менә моны. Бик ни? Ваграк кирәкме? Кирәкме? Менә шулай. Бик ваклама, эрерәк, әз генә эрерәк, аһа. Нормально, бары бит. Ул бит әле, ул бит инде судан тора, беләсеңме, ул ничә процент? Ул 90 процент судан күбрәк булмаса. Хоть Син 90. диетада булгач беләсең 95. бөтен нәрсәне. Юк, мин аны бик яратам, менә җәй көне. Бәрәңге Чынлап белән, та. ниме, яңа бәрәңге белән. Яңа бәрәңге белән. Аның белән бит ул менә, ул менә свежий менә әзер була башлаганда, аны бөтен нәрсә белән шылт-шылт-шылт-шылт табага куйдың, момент, иртәнге ашларны рәхәтләнеп моны йомырка кыздырып саласың өстенә, дөресрәге йомырка. Менә мин синең белән теге сөйләшкәндә бер дә сораганым юк. Син үзең өйдә гомумән пешерәсеңме ул? Мәсәлән, Хатын булмаганда. Хатын булмаганда. Ну, Ну, хатын булмаганда, булмаганда дип әйтәм инде, әгәр дә ул каядыр, мәсәлән, соңарып кайта икән. Ә Ә син моны ни өчен сорыйсың? Без пандемия вакытында мин мин безнең Сабада әни кайтуга гел бәлеш пешерә. Ә Зиннурбарның башкорт ягында, Караиделдә алай теге бик бәлеш пешерәләр инде. Бу син Ну, итле бәлеш турында итле әйтәсең. бәлеш инде, Әйе, әйе. итле Ә бәлеш безнең турында. якта инде ул менә син бит инде концертлар белән йөрисең, Кукмара Әйе, ягында әйе, булсаң. әйе. Борай вообще, бәлеше Борай сездә. бәлеше, Әйе. ансы Баташта ашаган бар, борай бәлеше, ул бәлеш теге зур теге бәйрәмнәрдә дип әйтикме соң, зур шундый теге, ну, зур мәсьәләләрдә Ага. концертларда бирелә инде. Әйе. Әйе. И мин әйтәм, әйдә бер үзебез бәлеш пешереп карыйк әле дим. Үзегез. Әйе, пандемия вакытында Шулай дип бәлеш әйттең, да? пешердек, әйе. Әни савытын да подарить иткән керамический, шундый тәмле булып чыкты, үзең пешергәнгәме күрсәң, күп итеп ит салдык, суган, Үзең бәрәңге. пешергәндә жәлләмисең инде аны. Вообще тәмле булды. И хәзер менә зур кунаклар килгәндә без дә хәзер бәлеш пешерәбез. Димәк, Ризат, әгәр дә мин сиңа кунакка килсәм, һәм синең өеңдә бәлеш булмаса, мин Булмаса? килгәндә, димәк, мин зур кунак түгел. Син зур кунак түгел. Әгәр дә мин килеп бәлеш булса, димәк, мин зур Зур кунак. кунак. Ну, наверное, син килсәң булат, мин Әйе. Инстаграмга рекламага берәр бәлеш чакырам. Җайлы бит. Җайлы бит, әйе. Башка торасы юк дип. Ярар. Тукта, әйдә, син моны салма әле монда бушатып тор, син кырыягына, торам, помидор тора кирәк. Хәзер миңа монда шундый бер хәбәр килде, хәбәр иңде. Мили компаниясенең белгечен чакырырга кирәк. Евгений исемле, хәзер таныштырам. Так, Женя. Ул, әйе, Женя, Женя белән танышабыз һәм Женя, мы зовем вас сюда к нам. Килегез әйдә. Тәмле көрәшебез дәвам итә. Ризат, мин сине таныштырам. Менә Евгений, Евгений, Очень Ризат. приятно. Да. Здравствуйте, Сударыня, Здравствуйте. сударыня, барыня, барыня, сударыня, да. Здравствуйте. Поклон вам. Челом бьем, да. Так, Не шучу. Или так. Смотрите, у нас сегодня фаршированный перец, но фаршированный каким-то другим образом. Как бы, то есть Да. по половинке, ну, против вашего шеф-повара. Мы Это очень сражаемся. вкусный Он должен сражается. получиться рецепт. Да. Рада вас встретить на нашей кухне. И пока мы сейчас будем все обсуждать, чтобы у нас ничего не пригорело из начинки, я Да. предлагаю поставить на паузу. Так. У нас на варочной поверхности Мили, на индукционной есть такая опция Stop and Go. Когда вы нажимаете на паузу, как на музыкальном плеере, у вас значение сразу сбрасывается на единичку, чтобы ничего не сгорело. А потом мы вернем, нажав на play, на ту же мощность, на которую готовили. Чтобы перцы были сочнее и мягче, я предлагаю воспользоваться запатентованным режимом компании Мили «Конвекция с паром», когда духовка обдаст перец паром. Пока я буду включать духовку, я вас попрошу разрезать их пополам и очистить от семечек. Так, от семечек, это мы можем, это мы умеем. Хотя, бәлки карап чык давай. Конвекция с паром просто в стандартном наборе программ здесь расположен. Выбираю сразу температуру побольше, градусов 210. Так. Так, так, да, да, мы Так. слушаем, слушаем. Нам интересно. Быстрый разогрев. И чтобы перцы подпеклись у нас, включаю хрустящую корочку. Так. Выберем автоматически Вот так паровой, да? нормально? Отлично. Наверное, кыярга кирәктер инде. Надо мне тоже ярат. Два мужчины чистят перцы, это прекрасно. Мечта. Мечта, так Мечта любой быстро. хозяйки, да, да, да. Конечно, конечно. Чтобы двое мужчин было? Мечта жить с двумя мужчинами? Муж и сын А, Булат. ну, А ну. вы о чем? Ну, моей жене это не светит, муж и сын. Все еще впереди. Да. Муж и дочери булса инде, ярар. Смотрите, я вас можно на секунду отвлеку? Булыр Два мужчины на кухне, болтаете как... Да. А знаете, Не остановить. мужчины этот, Любят еще, еще общаться. те, да, сплетники. Те еще болтуны. Да, те Особенно еще мы. Сплетники. Да, особенно мы. Отлично. Ну, Ой, короче, а вот сейчас как-то остался так. один перчик. Давайте мы их немножко ополоснем. Вы не против? Да, нет, конечно. Эй, тут ваша же кухня, какой можем быть против или именно. Полосни, полосни. Да. Чтобы семечки не попались. Ну, а что мы И семечки сразу любим, а прямо на волосы противень. Давайте. Семечки ротам. Смазывать маслом не будем. Противень имеет специальное покрытие. Булат, Perfect Clean называется. спасибо. Я калдырдым. Все. Так, ну да. Красота. Давайте. Это Әйбәт, ярар, мисал. вообще отлично. Җырлар әле. Так. Ага. Отправляем сюда. Почистили. И в духовку. В комплекте идет решетка и противень. Решетка нам не понадобится. Можете устанавливать на второй уровень Үзең тыгып противень. җибәрә шуны. Бисмилла рахмани рахим. Юк, алай түгел. А, вот так. Шулай агай. Вот так. Вот на, На второй. На вторую. Да. Такая кызык әйбер була анда. И сейчас Покажите мы ему, дадим попить нашей духовке. Смотрите. Духовкалары су эчә торган. Она сама забирает столько воды, сколько нужно, для того, чтобы во время нагрева подать паровой удар в течение 5 минут на наши овощи. И они будут и запеченные, и при этом они не высушатся в духовке, то есть не пригорят и сохранят свою свежесть. Идет нагрев. Как только достигнет температура, которую мы задали, а мы задали 210 градусов, автоматически будет подан паровой удар. И сколько это готовится? Мы поставим, спасибо, что напомнили, сразу временной таймер на 10 минут. Этого будет достаточно, потому что перчики же потом еще с начинкой отправятся в духовку. Поэтому через 10 минут будет подан звуковой сигнал. А, ну В чем всё. разница, вверх или вниз? Где? Булат говорит, что нижний Остагы әйбәтрәк дисең. Вниз. Вниз, потому что мы уже включили конвекцию, будет вентилятор хорошо работать и раздувать. Если мы хотим, чтобы они зажарились, как на гриле, тогда лучше ставить наверх и выбирать уже режим гриля. Ой, молодец. Так, мы еще тоже даже келем. Маржа, маржа. Я вижу у вас много вопросов по технике. Я приглашаю вас к нам в фирменный магазин на Назарбаева 16. Каждый четверг мы проводим тест-драйв техники. И тем, кто желает обладать этой техникой дома, я показываю в работе приборы, мы готовим блюда, которые мы обычно готовим дома, и какие-то новые блюда, чтобы показать, насколько режимы Мили помогают блюдам классическим становиться еще вкуснее и полезнее. Поэтому я вас приглашаю, и вас, дорогие зрители, также приглашаю. Звоните в наши магазины, приходите на Назарбаева 16, на Чистопольскую 26/5 и в наш магазин в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А. И, Скажите. да, произносите при покупке кодовую фразу «Тамля Кереш», и вы получите подарок. Вот. А вам я желаю заранее приятного аппетита. Спасибо. Можно нажимать на плей, Плей, вас прогревать на нашу курочку. Я нажал. Нажимайте. Вот. Вот. И уже отправлять к ней цукини и порезанные кубиками помидорки. Да, и еще мы решили немного сыр туда положить. Это будет очень хорошо. И, Классно кстати, будет. если у вас останется сыр, чтобы он не пропал, вы можете Дать мне потом... домой. Почти. Но для этого есть у компании Мили вакууматор. Можно его потом завакуумировать, и он будет долго храниться. Неделю точно. Менә, менә. Субханаллах. Менә ничек реклама ясарга кирәк. Бик зур рәхмәт, Евгений, спасибо вам большое. Спасибо вам. Да, мы с вами как бы прощаемся, ждем, как всегда, на наш тест-драйв, то есть на дегустацию. С удовольствием. Что у нас получится. Безнең бик яхшы получится дип ышанабыз, чөнки С бездә Мили кунакта. обязательно получится. Да, да, да. Ризат Рамазанов, а безнең белән Кукмара табасы җәмәгать. Менә шулай. Все, киттек. Шулай итеп, дуслар, безнең әлеге мәсәлә борыч эченә сала торган эчлек әзер. Шулай бит? Шулай. Борыч инде безнең пешеп чыкты дип хәбәр бирде машина. Машина. Так. Ого! Тәм итеп пешкән. Ого! Менә Дөресен әйткәндә, затлы әйбер, затлы әйбер инде. Моны гади теге Идел духовкасында пешерсәң, көеп беткән булыр инде бу. Син духовканы тукта, ябып җибәр әлегә. Ага. Ә моны күрәсеңме? Шулпаланып, суланып тора малай. Әйе. Хәзер э, без эчлекне салабыз борыч эченә бит инде. Әйе, әйе, әйе. Кайнарракмы, дәме? Әйе, әйе, менә алып торыйбыз аны шунда. Шалтыр. Тутырабыз шунда гына. Әйдә, әйдә, әйдә. О, тәмле. Теге ни белән күбрәк, күбрәк сал, күбрәк, күбрәк. Күбрәк, күбрәк. Күбрәк, күбрәк. Ага, тәмлерәк булсын. Менә шулай. Әйбәт, әйбәт. Тагын әле монда йөрергә була бераз. Ну, җәмәгать, бу әйберне кайткач Ризат та пешерәчәк. Зинирасына Булат та мөгаен пешерердер. Ләйсәненә. Ләйсәненә. Гаиләсенә. Гаиләсенә. Так, әйбәт, әйбәт булды, так. Ага, икенчесе. Хәтта аны кузгалтасы да килми. Сразу бер күп итеп алып тутырырга кирәк. Зуррак кашык кирәкме әллә? Ярар, аны кырыена төшсә куркыныч түгел. Ә без монда әле дуслар беләсезме, сыр да салдык, сыр да уып салдык һәм шуңа күрә шундый җепселләр, ул җепселләр түгел, ул эрегән сыр. Бик тәмле була дип ышанабыз. Ризат, син җиңүче. Инде, инде җиңүче кебек. Җиңүче кебек. Так. Юк, юк, күбрәк салгач шәбрәк була. Тамак, тамак тугры. Тамак туя. Ә без монысын да ашап бетерәбез әле аннан соң. Әйтеп син күбрәк була дип. Зөлфия. Зөлфия ашап бетерә әле. Ярар, сыр өчен кайгырма. Менә хуҗабикәләр, нинди җайлы, гади рецепт, туклыклы. Озак та түгел бит инде, вакыт бик күп китмәде. Берне ашап куйдың. Көне буе йөрдең. Көне буе йөрисең. Тук булып. Так. Почти булды, ярар. Һәм моның өстенә без шулай ук синең белән сыр сибәргә тиеш. Булды. Сырны сиб. Әйдә, сыр да сибеп җибәр дә. Кулың белән шулай тик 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 тик. Ага. Безгә моны 5 минут тотсак та җитәдер дип уйлыйм. Шулай. Шул 5 минут аралыгында хәзер без сиңа рубрика әзерләп куйдык. Так. Угу. Шул рубриканы башкарган арада безнең сыр эреп тә җитә. Син кайтып та китәсең. Әйе, әлеге борычлар да пешеп чыгачак. Дип уйлыйм. Дип ышанам. Угу. Булдымы? Булды. Так. Кайдыр монда прихваткалары бар. А, уңай. Үзең тыгып җибәрәсеңме? Юк, син тыгып җибәр инде. Бисмилла, бисмилла. Син тыга башлагансың икән, син тыгып бетер инде. Тәмле булып пешәме? Без как раз дүрт кеше, дүртебезгә тор. Булды менә, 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 бетте китте. Бетте китте вәссәлам. Ә моны без аерым ашап бетерәчәкбез синең белән. Так. Риза. Ау. Без сиңа рубрика әзерләдек. Рубрика Нәрсә яшеренгән дип атала. Так. Күрсәтәбез сезнең гаилә фотографияләрен. Э, Зинира күбрәк инде анда ул фотографияләр синдә бар. Сезнең э, кулыгызда яисә каядыр бер урында дип әйтик фотографиянең смайлик тора. Смайлик нәрсәндер каплап тора. Так. Нәрсә капланганын сиңа инде әйтеп кенә бирергә кирәк булачак. Менә иң беренче фотография бу синең кызың исеме Айгизә. Айгизә. Аның кулында э, умырзая диләрме инде теге сары чәчәк. Иң беренче чыга торган чәчәк ничек атала ул? Өздем әле сары чәчәк. Сары чәчәк. Каз үләне, каз үләне диләр инде. Умырзая түгел инде. Умырзая түгел инде. Ну, бездә инде теге Сабада умырзая диләр. Әйе, одуванчик. Одуванчик полевой бу. Дөрес. Дөрес җавап. Менә дөрес җавапка. Бу фотога ул ничә, 13 елда Айгизә туды. 2 яшьлек вакыт Айгизәнең менә. Белеп кара. Димәк, ничәнче ел? 15 елгы фото. Садиктан балалар бакчасыннан алганда. Вот, хәтер син ясадыңмыни бу фотоны? iPhone, iPhone телефонын. Иң беренче iPhone телефоны. iPhone алгач та иң беренче Айгизәне төшердем. Кызым кая матур итеп фотога төшереп. Молодец, матур фото чыккан. Менә монысы. Монысы кайчан? Монысы Монысы Зинирага тун алгач. Тун алгач. Зинира, бу ни? Тун алган э, бәхеттән сез кердегез кибеткә. Үгезне суеп сиңа итне илттем дә шул акчага Зинирага тун алдым. Шунда моның кулында нәрсә икән? Сертификаттыр инде, менә мин моны точно хәтерләмим. Шулай дип уйлыйсыңмы? Сертификат микән кулында? Нәрсә тотырган? Күзеңне йом һәм күрсәтәм нәрсә икәнен. Ну, может, сум, может, Син монысы Юк, может, сумка белән тогда продукциядер монда. Ә? Менә монысы Әйтәм бит, во! Икенче попытканы ярар, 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 ярар. Белдең, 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 ярар. Киттек алдагысы. Монда нәрсә? Монда Зинерның кулында бер нәрсә дә юк дисәм. Бер аяктан басып торган кебек. Бер аяктан басып торган. Бу Уникста, Уникс концерт залында бит инде. Шулай Фотосессия эшләп алган идек. Сумка түгел микән кулында? Кара сумка. Молодец. Бинго, дөрес. Дөрес җавап, кара сумка, әйе. Киттек. Так, алдагысы монда. Моның кулында бу Монда фотограф тагын син инде. Фотограф мин түгел. Без бында без ял иттек Уфа кырыеның кырыенда Измайловка дигән нәрсә. Бу нинди елга бу? Бу елга Күл ул, юк, Күл ул. Уфа кырыенда бу, ни, Затон кырыенда. Минем дуслар бар Уфада, Алмаз белән Резида, Резида Яркәйнеке, Яркәйләргә, башкортларга сәлам. Монда бәләкәй малай. Малай? Әйе. Так, хәзер карыйбыз, дөрестән дә шулай микән? Дөрес. Дөрес. Бу аларның балалары. Аларның балалары. Аларныкы түгел инде, дуслар анда без өч гаилә ял иттек. Исемен хәтерләмим, елганың ял итә торган. Малай инде. Малай инде, әйе. Так. Ну, монда үзеннән үзе әйтеп тора инде. Вишня, вишенка. Керәм-керәм дип әзерләнеп тора. Чия. Җавап дөрес. Киттек алга таба, менә монда. Моның анда, моның Бу сез, әйдә әйтәм мин. Сез каядыр монда гастрольгә барганда шундый матур табигать күрдегез дә. Әйе. Әйдә фотога төшәбез дип туктадыгыз да. Шәмәрдән кырыенда заправка бар. Шул заправканы узуга мин төшердем монда бер 48 фото. Каян хәтерлисең? Кулында нәрсә булырга может икән? Менә кулында нәрсә икәнен хәтерләмим. Кар тотмаган микән инде, белмим, кар беренче кар яуган вакыт микән? Кулында бер нәрсә дә юк монда. Бер нәрсә дә юк. Монда шарф. Шарф. Шарф кына капланган. Шарф капланган. Әйе, шарф капланган. Все, шул шарф кына иде. Күрсәтимме? Оригиналын күрәсең килсә, пожалуйста. Менә. Әйе, шарф. Все. Шарф, ну, якасын тоткан. Әйе. Бу әле теге ак тунны алганчы. Ак тун әле. Монда сиңа итеп килмәгән. Әйе, әйе, әйе. Менә монда. Монда инде. Сез икәү инде. Әйе, монда кофе, кофе, бокал, чашка, чәшкә. Монсында, әйе, монсында. Ә монсында торт, Монда икәү. десерт түгел микән? Тирамису. Тирамису. Дөрес. Әйе, әйтәм бит. Кайда утырдыгыз? Сез болай еш утыргалаш, утыр, Еш утыргалар. Бу интервью вакытында, интервью вакытында безне төшереп алдылар. Бу ни? Ривьера кырыенда бер жилой комплекс бар икән шунда. Әйе. Мамбачино. Ага. Болай утырга. Болай утыргач, Мамбачино. Кайчан соңгы тапкыр утырдыгыз шулай? Соңгы тапкыр кайчан утырдык икән хәзер болай? Буламы теге хатының? Бәби ясаганчы. Ризат, что-то бүген төшерәсе килми. Эй, кадерлем, әйдә, китә, китә. Юк, гашыйклар көнендә. Гашыйклар көнендә үзебезгә үзебез бәйрәм ясадык. Кафега, ресторанга барып, гаилә белән матур итеп утырдык. Әлегә өчәү генә дигән. Әлегә өчәү генә. Ярар. Һәм, һәм соңгы так. Соңгы дип әйтергә ярар, крайний фотография. Монда аның кулында. Җирдә, бөтен җирдә Зиңера инде. Монда мин югый, моны кем төшерде микән дисә, моның кулында, менә монысына белмим. Просто бер нәрсә юк. Бу кияүгә чыкканчы түгел, бу кияүгә чыккач. Кияүгә чыккач бу, әйе, бу моның кулында нәрсә икән? Әйтә алмыйм менә. Хатын-кыз кулында нәрсә була инде, Риза? Телефон. Юк инде, ну. Я телефон, я. Я помада, духи. Йо, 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 зуррак. Зуррак сумка? Инде сумка инде. Менә син бөтен фотографиядә сумка бит монда. Логика буенча сумкасы нинди төстә? Нинди төстә? Ак түгел микән? Әй, ак инде кроссовки ак булгач. Әй, әлбәттә. Или ак, или кара бездә. Менә. Нәрсә инде? Әлбәттә сумка. Сумка менә үзем подарить иткән. Син Сумка бүләк иттем. Сумка бүләк иттем. Мин берсен дә бүләк иткән идем. Сумка да түгел, рюкзак дип атала ма? Бер бүләк иттем дә, шуннан соң бүләк итмим дип ант иттем. Ничә? Я, кит әле. Ярамады ул, минем минем вкус белән хатынныкы туры килми икән. Шуңа белән Всё. Бүләк итмәгез хатыныгызга сумка. Сертификат бүләк итегез, барып үзе алсын. Шулай. Менә яхшысы шулай, әйе, нервыда кала әле менә күрдеңме, һаман минем күңелемдә калган шул. Шулай. Әле ничә ел узды инде аңа. Һаман тынышына алмыйм. Шулай. Ул сумка һаман ята. Бүләк ителгән килеш. Син миңа бир, көтүгә чыкканда ашырга пешерергә әйбәт. Аның өчен слишком ни булыр ул бик. Майлы булырмы? Майлы һәм беләсеңме? Сумкасы сиңа дигән. Йо, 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 йо. Бик гламурный булыр ул. Аны белән чыгар өчен сиңа башыңа шляпа кияргә кирәк булачак. Все, все. Алсу төстә. Яра. Ой, кирәк түгел. Әйе. Вәт, ярар, рәхмәт. Хәтерең яхшы. Һәм инде яңа фотографияләр өстәлсен. Сезнең гаилә фотографияләре өч кеше генә түгел, хәтта дүртәүләп. Амин, амин, амин. Яме? Авызыңа Көтеп калабыз. Көтеп калабыз. Һәм инде безнең теге әйбер дә пешеп чыкты дип уйлыйм мин. Әйе. Ачып карыйбыз. Ачып кара әле. О, шәп кенә. Буламы? Әйе. Всё. Дуслар, менә, менә рубрика да узды. Үзең алып бирәсеңме инде? Тукта, алай түгел, алай түгел. Менә, менә шулай, менә шулай, әйдә, менә шулай аласың. Төшереп кенә җибәрә күрә, менә шул. Курыкма, курыкма, әйдә, менә шулай тот, тот, тоттыңмы? Тоттым, тоттым. Әйе, тукта, тот, мине пешерә күрмә, апаем. Мине пешерә күрмә. Тоткан әйберне җибәрә торырга юк. Так, вот. Дуслар. Кара әле Тәмле сине. итеп пеште. Моңа беләсеңме ничек без? Әйе, суган турыйбыз әз генә. Әз генә. Бер икене генә. Бер икене генә. Тукта, суган турыйбыз. Хәзер матур итеп тезәбез тәлинкәгә һәм Әйе. дегустация Дегустация ясыйбыз. Ясыйбыз. Шулай итеп безнең борыч пеште, дөресрәге Ризат. Ризат әмәлләгән борыч пеште диярлек. Сездә шунысы әмәлләгән. Әйе. Әйдә башта карыйбыз, юк, әйдә фотографиясен карыйбыз. Әйдә. Менә без фотографияне тапшыру башында бер генә тапкыр карадык. Аннан соң карап тормадык. Кара. Кара әле менә монысы. Менә Идеально кара әле. Идеаль. Разрезы да нәкъ шундый ук. Аның борычы просто шундый туры килгән размеры. Күрдеңме, күбрәк салырак кушкан. Менә бит монда да күбрәк салганнар. Әйе, әйе. Ташып торсын. Кара инде менә. Тәлинкәсе генә ул түгел. В точь в точь, один в один. Один в один иде малай, ә. Но один в один дигәнгә. Один в один, один в один. Так. Тәме буенча тәмле микән? Әйдә. Әйдә кисәбез. Кисеп. Сразу шулай гына кабы инде бер кишеп булмый. Йо, алай. Мин бит культурный кеше, культурный. Так, әйдә менә монысы җайлырак булырдыр дип уйлыйм. Кисеп ашарга. Ой-ой-ой-ой-ой. Тәмле булганга охшап тора бу. а. Надо так. Вот, менә монда тавыгы да керде, әйме? Сыры да керде, борычы да керде, бисмилла. Одалама только дөресен әйт. Ярый инде. Ярый гына. Яра беренче тапкыр пешердек, без кайткач пешерәбез. Шәп булган бу. Әйеме? Туктап булмый болай. Туктарга кирәк. Ни өчен туктыйбыз? Беләсезме? Ризатка бүләк тапшырырга кирәк. Димәк, бүгенге безнең тапшыруыбызның җиңүчесе дип игълан ителә Ризат Рамазанов. Ура! Шеф-поварны җиңә алырдай көч булгач, хатынын бәби тапкач, хатының күбрәк балага игътибарын юнәлтсен, син кухняга, яме? Кухняга. Бераз ял иттер инде аны. Тоже бик мавыкмаса кирәк. Ул Әйе. хатын-кызга ачы чырак күрсәтсәң, аннары чыгып булмый, брат. Әйе, бөтен осталыкларын күрсәтеп бетермә. Әйе. А, менә бу Кукмара металл савыт-саба заводыннан Trendy, Trendy Style линиясе табасы. Беләсеңме, бу чынлап та Монда стайл юк әле. югары технологияләр кулланып, менә шундый ябыштырмый торган эслек монда. Прям алтын кебек, алтын йөгертелгән кебек. Чынлап та алтын йөгертелгән. Һәм ризыкларын тәмле пешерә, һәм беләсеңме нәрсә? Бик озак хезмәт итә. Рәхмәт. Әйе, озак хезмәт итсен сезнең гаиләгә, Рамазановлар гаиләсенә. Бик зур рәхмәт. Әйе. Бик зур рәхмәт, Булат, сиңа. Бирбишне синең белән эшләве бик рәхәт. Рәхмәт командага. Ничәнче ел рәттән инде менә ашарга пешерәбез тәмләп. Телевидение инде ул җырчы белән артист арасындагы күпер. Шушы күперебез ныклы булсын. Сезгә дә гаилә тынычлыгы, матур итеп яшик. Барысы да без теләгәнчә булсын. Рәхмәт сезгә. Амин, амин, онсы бер. Икенчедән әле мин сиңа әле әйтәм һәм шундый сумка да бирәм. Мин аны сорап кайтыр өчен исегезгә төшерәм. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм әлеге заманча савыт-сабаларны сез әлбәттә интернет кибет аша да алырга мөмкинсез һәм алырга мөмкинсез үзләренең фирменный кибетләрендә бар. Кукмарада кибетләре һәм Казанда инде аларның хәзерге вакытта, хәзерге көндә 4 кибетләре бар. Әлегә 4 кибет дип әйтәбез. Беренче саны ачылган Павлюхин урамы 114 адресы буенча, Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында икенче кибетләре, аннан соң Мусина урамы 23Б адресы буенча өченче кибетләре һәм инде авиатөзелеш районында яшәүчеләр өчен, ул яклар өчен Ленинградский урамы 27 йорт адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында менә бу Кукмара кибетләре. Барасыз да төяп кайтып китәсез. Әйе, багажник тутырып, яисә сумка-сумка тутырып, менә шундый сумкалар тутырып кайтып китәсез. Казаннар аласыз. Актив ял эчендә дә бар, әйме, пассив ял эчендә, өй эчендә, әйе, табигатьтә ял итәр эчендә бик күп казаннар, савыт-сабалар, табалар, кәстрүләр һәм башкалар һәм башкалар. Рәхмәт. Менә шулар. Рәхмәт. Рәхмәт спонсорыбызга. Рәхмәт сиңа, Ризат, килгәнең өчен. Үзеңә рәхмәт. Инде яхшы хәбәрләр көтеп калабыз сезнең гаиләдән. Ягъни күңелле хәбәрләр. Алла бирсә, ярый әле интернет бар, барысын да инде вакытында, көнендә үк, сәгатендә үк белербез дип ышанабыз. Ә бүгенгә, дуслар, сезнең белән саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын!